Галимжан Гилманов. Фәріштә. Бүгінгі табышын барлый Юсуфның бошы қатты. Барлығы 12 сыра шешесі жиылған. 5-сі қораңғы түсті. Алары қимметірек тұра. 5 мәртәбе 1 сомда 10 тиын. 5 сом 50 тиын бола. 7-сі 80 шәр тиынлік. Менә сеңа 5 сом 60 тиын. Орақы шешелері көбірек. Шулай булмыйча, орақыны сыраға қарағанда көбірек ішелер. 22 шеше. Бүкіге күйләнгәннәре 10 шеше. Демәк 10 сум. Қалған 12-сі 9 сум 60 тиынлік. Жаңғысы көпме бола инде? 30 сум 70 тиын. Маңа ипи алырға бола. Вақ балық, кефир тәмәке. Шуның белән вәссәләм. Юк, бүген хәле алайык начар түгел. Тамагы туяшак, тәмәкесе булачак, буазмыни. Төштән соң базар тирәсендә кайнашып алыр. Ул тирәдә барбер нидер шелергә мөмкин. Ансы кичкелеккә. Юсуф 2 авыр түйенчеген 2 кулына җайлап тотты да, шул түйенчекләрдән башларын сузып торган шешеләрен шалтырата, урамның каршы ягында урнашкан азык-төлек кибетенә таба китте. Аның бер пычмагында ичемлекләрдән бушаган савыт сабаны кабул итү өчен махсус бүлек ачканнар. Юсуф кебек эшсез сукбайларга җан асрарга булышучы бердән-бер изге урын шушы була инде. Менә хәзер ул шушы урынга барыр. Канга тулышкан кызыл йөзле, таза эзмәүр затның алдына шешеләрен тезеп куяр. Аның майга бүртенгән бармакларыннан тавыша беткән 3 унлык тагын 50 тиен акча алыр. Бу эзмәүр ир һәр сукбайдан ни өчен икәнен дә әйтеп тормыйча 20 тиен тотып кала. Аннары күршедәге кибеткә керер, бер көнгә тамагы бөтенәер, тормышын киләр. Шулай үзенең гомерен дәвам иттерер. Юк, Юсуф бомыш түгел. Аның әйбәтме начармы фатиры бар, туган ягы авылы бар, туган тумачасы, газиз әнкәсе бар, яхшы гына танышлары, иптәшләре бар. Эше генә юк. Эше дә бар иде. Тормышы да, хыяллары да, күзе төшеп йөргән кызы да бар иде. Кайсыдыр бер мәлдә нидер булды аның белән. Юсуф үзе дә ныклап аңлап бетерә алмый калды. Бердән бер көнне ихтияр көче төкәнеп, күңеле җибеде. Яшәүнең ямен, тормышның мәгънәсен югалтты. Кыскасы, рухы какшады. Эшкичелеккә бирелеп китте. Эшен ташлады, урамга чыкты. Урамда юнсез дуслар тиз табыла икән. Нәрсә булды соң? Нәрсә? Нәрсә булды? Ул вакытта нәрсәдер булды. Тик нәрсә? Перестройка диделәр. Янәсе үзгәртеп, дөресрәге җимереп, яңадан коралар. Иңелек партия бетте, профсоюз. Аннары ваучерлар белән алдадылар, эш хакын бирми башладылар. Кибетләр бушап калды. Кибетләр генә түгел, күңелләр, җаннар бушап калды бу вакытта. Күп кешеләр эшсез, ашсыз калдылар. Күпләр урамга чыкты. Юсуф та чыкты. Яратып йөргән кызы аңа кул селтәп авылга кайтып китте. Әнкәсе авылдан килеп, аны иманга китереп караган иде. Ямсыз сүзләр белән куып кына чыгарды. Аракы сөрүменнән, айныктышларның камера ишекләре тавышыннан озак айнады ул. Шулай да айнады. Бер вакыт эшүен дә ташлады. Яңа дусларын да онытты. Әмма сөйгәнен, эшен кире кайтара алмады. Менә хәзер ялгыз башы кечкенә фатирда яшәп ята. Көннән-көн дөньяга өмете, үзенә хөрмәте кими. Күңеле суына, әле ярый күршесендә Фәүзия әби бар. Әле ярый урам бар. Эшүчеләр бар. Димәк шешеләр бар. Юсуф уйлый торган уен түйнә бетерә алмады. Җил искән кебек кенә
qo'shasına kimdir ushib, berilib degandey uzib ketdi. Uzib qana ketmadi, dashib ketdi. Sovmi? Kim bo'ldi bu? Yusuf boshini ko'tardi, burilib qaradi. Uzib ketgan jil kishi de ortidan burildi. Selamagina kiyimlarga turingan malay kesak ekan. 10 yoshlar chamasi bo'lar. Ko'rinib turaveran malayi. So'nggi yillarda anday suqboy bolalar ko'paydi. Lekin bu malay bo'tanlarga o'xshamagan. Birinchi qarashqa shunday o'ran malay kebek. Tik yüzü ulu bendelarniki. Ko'zlarida 100 yillik turmush g'ami. Yuzunda da hatto jirchiqlari da bor. Ammo bir shu yo'q, qo'yg'i yo'q. G'amli nur bor. Bir shu yo'q. Seyir bu. Voy seyir. İsenmi sovmi? Haliga isen, haliga sov. Yusuf boshini shayqi yo'lini davom etdi. Ammo yiroq ketolmadi. Qo'yandir ijg'irib kelib chiqqan yuk mashinasi ellanindi tamuq tovushlari chiqarib qishqirtib jiberdi. Yusuf o'zi mashinani ko'rmadi. Onun ko'ngli bilan birga ko'zlarida tigi suqboy malay ortidan yerib ketgan edi. Dursingina aytganda tog'in bir martaba chetga burilib qararga onun vaqti da yegarida yo'q edi. Rezina tagarmashlarining asfalt ustida osha shiyildab shuvsha boshlavidan borisida tushundi Yusuf. Ul xatar balaga, afatga yo'liqqan edi. Tigi malay ishramasa yo'lni chiqib ulgurgan edi. Billahi. Hozir so'ngindi. O'z xalin shamalab olg'ach, Yusuf bir yoqqa da toypilmadi. Keng o'ram o'rtasida bosib turgan kelish qo'llaridagi tuyinshiklarına shot yopishib, yonoqlarini ovurtirgancha tishlarini qisib, endi butan oshmasqa tilaganday shatirdatib ko'zlarini yumdi. Shul vaqt yurak to'risida yengilshagina shanchubarlikqa keldi. Aha, deb o'ylab oldi Yusuf. Jon ushib chiqib ketarga jina boshladi. Ul til ushuna kelib bilakkan birinchi duo kesagini o'qinirga kirishdi. Amanta billahi va mam yamillahiri val qadari hayrihi va sharihi minallahi ta'ala val bag'si ba'dal mauti. Qo'yshandir kurshi Fawziya qarshi g'ayratgan shusha duo bilan Yusuf tamam ularga hazırlanib bitdi. Ul endi duo bilangina shiklanmisha onun asıl ma'nosida o'zining tumalana boshlagan zihni şavutkarib ulgurdi. İnandım Alloh Teala'ga, onun farishtalarına, kitaplarına, peygamberlerine, dahi ahiret gününe hem takdirinin yaxshısına da, yomoni da Alloh Teala'dan buluğuna, hem ulgenden so'ng yana tirilуге. Endi mashinanga kelib berilgan bulurga tiyish. Ul ulgan bulurga tiyish. Şulay uleler iken. Qoyda tigi farishta ismi nishik so'ngalaning. Ey, nishik bo'lsa da yaramaymi? Onun ismin biluvdan ne foyda? Belki ul o'zi o'lib farishtaga aylangandir. Belki ul o'zi o'lib farishtaga o'rilgandir. Ul o'zi farishtadir, izgi ruhdir. Yo'qdir. Yer yuzunda yunli, tertipli, farishta bo'lirliq turmush bilan yashamadi u. Birarsine birer iyilik qildimi? Yo'q. Birersin birer beladan yulib qola oldimi? Yo'q. Hid birer tilagina erisha oldimi? Yo'q. Ham ming martaba yo'q. Muhabbatin juydi. Onasini ranjitdi. Bari tek shulg'ina. Adam kulkusi. Bütün ko'k dunyosi kular indaning o'zidan. Kishicha yashab bo'lmadi. Yo'q, bo'lmadi. Bir nindi berlu imganu o'rtini tiymasa da Yusuf nihoyat o'zining o'luğuna ishonib jetdi. Yuragi to'risindagi shanchu kimidi. Birazdan u butunlay bitdi. Jinglay bo'shanib qolgan ten gavda mina ushib ketar kibik. Ali yari qo'llarida tuyinshiklar bor. Yusufning bu qorong'i bo'sh solqin dunyodan tezroq ketasi qo'yshasi keldi. Tek mina nishik qutulurga bu o'lim qorong'iligidan, gunoh shomligidan. Nishik. Ko'zlarini ochasi da qutulasi. Ol bitali hamanda ko'zlarini yumib tura.
Oşarga kirek alarını. Yok, oşmayışak. Kerfek de qağıp qoramayışak. Bik şumlu, qutsuz, hatta gozaplı diler bit ölümnün tigi yağın. Yusuf'nın zihninde qabat tigi duğa yaڭırdı. İnandım, ulgenden soň yana tirilüge. Şuşu duğa bilen anın küzleri qoyırılıp açılıp gittiler. Hem şoklar qatudan tağın bir mertebe mertke kite yazdılar. Yusuf'nın küz aldında şuluk uram jeýrep yataydı. Ol bop-boş. Nindidir seyir tınlık. Tigi dünyada da mındy uramlar bar eken dip uylap aldı Yusuf. Elle ol iki dünya bir-birsinin şagılışıgına miken? Şulaydır. Ana bit, nindi ilahi tınlık. Motor güzel dünya. Gil izgişlerge näşisi kilip tura. Seyir halat. Süýünişli mizgil. Süýünirlik şul. Yusufqa ulimning aybati igiliklisi nasip buldu bit. Ana uramның orga başında nindidir janlılık payda buldu. Onun qaysydyr şatından atılıp berilip tagın bir maşina çygyp kileydi. Şuluk minutda kurşydagi kibitten oppa kiyimge türüngen totar abisi busilip kilip çykdy. Yusuf'ның bulayda iles-miles koňuline nindidir bilgisiz şum ýigirdi. Bular bilen bir hal bolmagaýy. Şunduk onun ýyrak koňul tüpkülinde bir seyir tuýgy boş kalkıttı. Bu indi köpden unutulyp bitken jogaplılık hisiydi. Yusuf özün özü biliştirmişe qabat kibit ýagyna buruldy. Äbige taba gitdi. Äbekey, şundagına turgyz. Häzir özüm çygaryp goýam. Äbi işitdi. Trotuar şitinde toktap kaldı, küte başladı. Maşina gürüllep uzup gitti. Yusuf kolundağı tüyünçüklerin yol şitine koyup, qarçıqның bileginden kilip tuttu. Ey rahmet tüşkürü, Huday Teala jibergen kibik buldu bu. Gil şu şurundagına şık almayca falanam. Yırtım tigi yakta bitminim. Ekibet bu yakta. Rahmet yavsun üzüne balam. Bir rahmet min beleden kıtkara ol. Rahmet abikey, rahmet. Abinin rahmetine karşı Yusuf özü de rahmet okuy başladı. Kulun kökürek turuna koyup, bir neçe mertebe boşunda igelep aldı. Seyir. Mındy gadati ýok edilese. Ya yarı. Sawabı bulur. Birer igilik bulup qaytyr. Nige anyň üçin aptyrarga? Ýeri urap çykkanda Yusuf'ның tüýünçükleri tiresinde biri uram sokmayı mäş kilip ýürüýdi. Sen nişisin? Kimsin? Menmi? Men İbrahim. Şişajiyam. Mene Hudaýnyň rahmeti elle köpme şişe taptım. Hudaýny tilge aldymy? Özünde imanның eseri de kalmagan. Gün kızığından, uramның tuzanından korayıp qatkan, şişine bitken yüzünde, nursuz gözlerinde birgine oy. Koyan işerge tabarga. Şulay da Yusuf bu Huda bendesine hiç ürtelmedi. Aşulanıp da bulaşmadı. Kirisinçe, onun koňulinde dilekteşlik, şefkatlik hisi uyandı. Özü de aptırады. Bu kişige yerdem etse, ulgen jerinden qabat tirilir, ýokdy dünýäge qoýtyr kibik idi. Şulaymy? Eýbet bolgan? Mine şulaýrak, ipleberek tut, ýemi? Orakyga ýakyn barma, içmasam bugün tamagyňny tuýdyr. Rahmat tugan. Şulay itip Yusuf bir minutda bir nersesiz kaldı. Yartı günlük hizmeti yokka çıktı. Azmı köpmü tabışından da kulak kalktı. Lakin ni hikmet onun koňulinde bir tamşy ukanışda yok idi. Hatta süýnüp de koýdaly. Bugün bir sokmayının tamağı tok bulaşak. Yusuf özün tanımady. Nersedir buldu anyň bilen. Koňulindägi ýaňa şowkymga jogap tabarga tilegендей, ol ory berildi, biri berildi. Onları yakındağı bir iskemiyege varıp oturdu da başın uçları bilen tutup tınıp kaldı. Şolay şak diye oturdu. Yok, bu yolu uygamına birilmedi o. Ulgen bitken. Nindidir seyir dünya. Utkendeki günahlı dünyanın şagılışı. Mına kadar yaşagany da mägnesiz buldu. Mundan soňgysy da mägnesiz. Ansa hak.
изге илаһи Худай каршында, әмма мәгънәсез. Сөйгәннәрнең рәнҗешеннән соң башка бар бер мәгънәсез. Шул вакыт Юсуфның игътибарын кайсыдыр тыкрыктан бәрелеп сугылып килеп чыккан исерек тавышы җәлеп итте. Акырып-бакырып килүче бу бәндәне ул шундук танып алды. Баягына «Рәхмәт, туган» дип, мөлаем елмаеп калган Сукбай урам буйлатып пәри туй ясап килә иде. Юсуф тагын бер мәртәбә акылын җуя язды. Җирдә бит ул. Гөнаһлы җирдә. Шул ук урам, шул ук аракы кибетләре, шул ук исерекләр. Я Худа, ул исән. Исән. Тик кем соң ул хәзер? Кем? Юсуф башын талкыган сорауларга җавап табарга теләгәндәй сикереп торып өенә ашыкты. Юл уңаеннан ниндидер теләнчегә соңгы тиеннәрен биреп китте. Кайрылып ташланган ишек төбендә биришеп утырган аксак күгәрченгә кесәсенең кайсыдыр читендә йөргән берничә бөртек көнбагыш сипте. Сынган юка агачының кәүсәсен турайтып, үлән камылы белән бәйләп куйды. Икенче бүлек. Юсуф үз өендә сирәк була. Кайтса да кунарга гына кайта. Шуңа күрә аны бик карамый да. Шулай күнеккән. Шулай аңа ярый, хәтта ошый да. Ләкин ул бүген өенә уялып кыенсынып бераз җирәнебрәк керде. Караңгы котсыз бүлмәсенә озак кына карап торды. Аннары җәһәт кенә хәрәкәтләр белән җыештырырга кириште. Төнгә кадәр чистартты ул үз бүлмәсен. Аннары үзе юынды. Иң ахырдан тәмләп чәй içте. Тәрәзә артында таң беленеп килә иде инде. Ниндидер сихри, илаһи таң иде бу. Алсуда түгел, көмерсу ак таң. Димәк, изге таң, игелекле, өметле таң. Юсуф авылдан әнкәсе биреп җибәргән озак еллар шкаф өстендә яткан Шамаилне исенә төшерде. Аны эзләп табып, ишек башына элеп куйды. Әллә таң яктылыгыннан, әллә шушы Шамаил нурыннан өй ише чынлап та ачылып, яктырып киткәндәй булды. Юсуф тынычланып тәрәзә янындагы урындыкка килеп утырды. Тын, җансыз урамга карап, уйларга менә бирелде. Һаман шул сорау. Нәрсә булды аның белән? Дөнья белән нәрсә булды? Нәрсәдер булды бит. Тик нәрсә булды соң? Халыкта иманга кайту, ипкә килү дигән сүз бар. Шундыйрак нәрсә кебек бу. Яшәүнең мәгънәсе барлыкка килде ахры. Менә бит. Аңа хәзер өйнең чиста, пөхтә булуы мөһим, күңеленең тыныч булуы, хәтта сызылып таң атуы да бик мөһим. Һәр нәрсәдә аның катнашы бар кебек. Һәм киресенчә дә, һәр нәрсәнең аңарда эше, гаме бар сыман. Шул вакыт өзелләрдәй булып суырылып, күңеленә авылда яшәгән газиз анасы хакындагы уйлар килеп керде. Ничек ул анда бердән-бер улына рәнҗеп ята микән? Кайтып килергә кирәк. Шуннан соң яши башларга да мөмкин. Ятим, үги кеше кебек күпме гомер итәргә була. Гомер итү түгел бу, гомер сөрү. Әнә ничек белеп әйткәннәр? Гомер сөрү дигәннәр. Иң авыр эш бит ул. Җир сөрү, иген игү. Гомер сөрү димәк, авыр тормыш белән яшәү, интегеп яшәү. Тәрәзә төбендә утырган Юсуф ул малайны шундук шәйләп алды. Подъезд төбендәге шуп савытында нидер эзләнеп, чыгшынып йөри иде бу бала кисәге. Тукта. Таныш ләсә ул. Кайдадыр очраганы бар аның Юсуфка. Тик кайда? Кайда гына булса да, очрауы хак. Юсуф кичке уборкадан калган шупчарны күтәреп чыкканда, теге малай һаман әле шуп савытында казына иде. Ул инде бузыла башлаган бер банан табып алган. Икенче кулына эчелеп бетмәгән сыра шешәсе тоткан. Ишекләрне шыгырдатып килеп чыккан Юсуфка күтәрелеп тә карамады ул. Йокыдан айнып җитмәгән. Йокыдан айнып җитмәгән, эчкә баткан күзләрен таң ягына ташлап,
ышкынландырып, балкытып алды да, орты белән борылып басты. Син кем? Малай дәшмәде. Ишетмәмешкә салышты. Әллә чынлап та ишетмәдеме? Йосыф якынрак килде. Кулындагы чүп-чарны зур тимер савыт эченә төшереп җибәрде. Сәлам. Йосыфның малайны үзенә таба каратасы, сөйләндерәсе килә иде. Саумы? Ага. Таныш тавыш бит бу. Таныш исәнләшү. Саумы? Ул бу сүзне кайчандыр бер ишетте инде. Әйе, кичә урамда кибеткә шешә тапшырырга барганда җилләнеп узып киткән иде аны бу малай. Менә тагын очраштылар. Сәер. Бик сәер бу. Малай да сәер. Исәнләшү дә. Танышы диярсең. Бәлки таныштыр. Әйе, Никеш. Син кем буласың? Малай телен йотып торуында булды. Әйдә миңа чәй эчәргә. Малай һаман телсез иде. Әйдә миңа кереп чыгабыз. Чәй суыннан да. Үземә генә күңелсез. Малай сыр бирмичә торуында булды. Я? Керәсеңме? Мин киттем. Син Йосыфмы? Йосыф керә торган җиреннән кире борылды. Әйе. Алайса керәм. Әйдә, калма. Нәрсә диде? Йосыф дидеме? Каян белә ул аның исемен? Монсы бигрәк тә гаҗәп. Малайның кинәт кенә сорап куюы сәер тоелса да, Йосыф дәшмәде. Салмак кына борылып, үз өенә юнәлде. Артында шаштыр-шоштыр килгән аяк тавышы аның күңеленә җылылык һәм тынычлык биреп тора иде. Йосыф иңелек малайга юынырга кушты. Тегеннән моннан табып чиста киемнәр бирде. Бераз зурак булсалар да, килешеп куйды тагын. Үз вакытында Йосыф чиста эшләрдә эшләп, затлы гына кием салып җыеп өлгергән иде шул. Хәзер генә ул киемгә талымсызланды. Бар булганы белән чәй эчтеләр, сөйләшмәделәр. Дөресрәге, күзләр карашлары белән генә сөйләшеп утырдылар. Малай өй эшен өйрәнде. Йосыф малайны. Шушы сабый йөзендә ничә генә яра җые бар икән. Йосыф иңелек шул аркылы-торкылы җөйләргә игътибар итте. Күпне күргән икән бу малай, ай-һай, күпне татыган дип уйлап алды ул. Күрүен күргән, әмма күңел кирлеген, хыялыйлыгын югалтмаган. Әнә бит. Үзе өй эшен күзәтә, күзләрендә балкыш, ут, очкын. Бигрәк тә ишек башында эленеп торган Шамаилгә озак карап торды ул. Аннары барып төзәтеп белде. Йосыф Шамаилне астын-өстен бута белгән икән. Исемең ничек? Малай үзе элеп килгән Шамаилдан күзен алмыйча гына җавап бирде. Бакый. О хәрефенә басым ясап, ниндидер чит ят телдә әйтте ул бу исемне. Ягъни безнеңчә Бакый була инде. Ягъни мәңгелек дигән сүз. Миңа барбер. Сиңа ничә яшь? Белмим. Каян соң син? Белмим. Берәр якын кешең туганың бармы? Бар иде, үлде. Кем ул? Ихтияр бабай. Шундый исемле карт. Мин аны Ак бабай дип йөртә идем. Ни өчен? Бөтен җире ак иде аның. Сакалы, мыегы, чәче дә, киеме дә. Я сөйләләрнең хакында. Нәрсә сөйлим соң? Кем иде ул, каян, ничек үлде, кабере кайда? Кабере еракта, урманда. Беркем дә белми. Ничек инде? Бер олы шәһәр читендә яшәдек. Урман читендәге йортта. Мине ул табып алган. Ләкин ул бик карт иде. Каберен үзе казыды. Аннары ятып үлде. Үлгәндә әйтте. Мәйтемне шул чокырга төшер диде. Күмеп куй диде. Аннары Казанга, татар иленә барга кушты. Татарлар әйбәт кешеләр. Шулар арасында яшә диде. Менә мин шушында яшим. Ихтияр бабай әйткән җирдә. Алай икән. Нигә детдомга кермисең? Теләмим. Анда кыйныйлар. Строй белән йөртәләр. Укол кадыйлар. Тагын тын калдылар. Чәй күптән эчелеп беткән. Әмма сүз бетмәгән әле. Моны икесе дә бик яхшы беләләр. Тик нинди сүз соң ул?
Ниһаят, Йосыфның һаман ачыла чистарына барган күңеле ул сүзне эзләп тапты. Әйдә, минем өйдә яшә. Юк. Нигә? Синең караватың бер генә. Мин алай яшәп карадым инде. Бөтен кеше дә мине үзе янына йокларга яткыра. Мин бит бөтен кеше дә түгел. Беләм син, Йосыф. Әйт әле, Бакый. Бая ник минем исемне сорадың? Син әйбәт диләр. Шулай булгач, әйдә бергә яшибез. Бакый бераз уйланып торды. Минем үземнең караватым булырмы соң? Булыр, нишләп булмасын? Бар инде ул. Шкаф артында гына тора. Ярый. Мин риза. Шул вакыт күршедәге Фәүзия каршы килеп керде. Ул да иртә туручан. Һәр көн таңда кеше мазар йөри башлаганчы күгәрченнәргә җим чыгара ул. Ниндидер малай ияртеп кирип килүче Йосыфны күреп калган икән. Көтелмәгән кунакка таба серле генә карап алды да, сузып сорап куйды. Кемне апкырдың син, Йосыф балам? Бакый бу, Фәүзия әби. Ул хәзер миндә яшәячәк. Карчык тагын бер мәртәбә күтәрелеп бакты. Бер тынсынап карап торды. Аннары стенадагы сүрәтләр белән мәшгуль малай гамлап Йосыфның колагына үрелде. Балам, бу сабыйның күзләре бүтәнчә карыйлар. Ничек инде? Кешечә түгел дим. Я инде, Фәүзия апа, әллә нәрсә уйлап чыгарма. Кешечә булмый. Нинди булсын инде? Я? Бетте. Әйттем исә кайттым. Нык уйладыңмы соң? Син аңа кирәкме? Мин аңа кирәктерме белмим. Ул миңа кирәк. Шулай яшәп киттеләр. Бер-берсенә бик тиз ияләштеләр. Йосыф Бакыйның бер гадәтенә бик күнегеп бетә алмады. Малай бик иртә тора. Шәһәр уянганчы ук тора да тышка чыгып китә. Әллә күпме шешә җыеп кайта. Аның каравы көндезләрен изрәп йоклый. Кичке якта тагын дөньяга чыга. Таныш кибетләрдә вак-төягеш белешеп йөри. Булганында иң кыен җайсыз эшләрдән дә тайчынмый. Йосыф аның бу тормышын үзгәртергә тырышып карады, әмма Бакый һаман үзенекен итте. Йосыф торганчы урам дөньясына сәяхәт кылып кайта торган булды. Шулай да ул Йосыфның бер сүзен тыңлады. Көн саен берничә сәгатен китап тотып үткәрә башлады. Бөтен гомерен урамда уздырган бу малай берникадәр укый яза белә иде инде. Кушу алуны да чамалый, зихене дә яхшы эшли. Йосыф үзе дә эшкә урнашты. Ерак китмәде. Ишек алдында урам себерергә кереште. Хәзер ул Бакый артыннан ук тора. Шәйләп алгач, коралларын тотып, шалтыр-шалтыр урамга чыгып китә. Себеркесен урам ташы өстеннән салмак кына шудырып, җыештыра башлый. Кай чагында аңа Бакый килеп кушыла. Әллә каян гына килеп чыга ул. Йосыфның искәргәне бар. Мәче кебек тавышсыз, тынсыз гына йөри белә Бакый. Җил кебек. Тын кебек. Тиздән алар 3, 4 булдылар. Бердән бер көнне Йосыф күшегә беткән хәлсез мәче баласы тотып керде. Озак та үтмәде, Бакый аксак эт күтәреп кайтты. Тормышлары тагын да бөтенләеп, ямләнеп киткәндәй булды. Шулай бик озак дәвам итәр иде мөгаен, әмма бер таңда аларның бу тыйнак, әмма үзенчә бәхетле тормышларына ургылып, яңа гам һәм яңа хис килеп керде. Üçüncü бүлек. Ул көнне Йосыф иртәрәк чыкты. Хәтта таң кышы Бакыйда нишләптер йоклап калды. Язгы шуп-шуар күптән җыелып беткән көзге яфракка ерак әле. Йөришендә берәмсәнәм төпчек җыеп. Шулай да үз биләмәләрен җентекләп карап чыкты Йосыф. Ярты сәгатьтән эшен төгәлләп бетерде. Өйгә керәсе килмәде. Юк. Йокысы качканнан гына түгел. Ниндидер билгесез сәбәп бар иде моңа.
Ул һаман аптырап бетә алмый. Урамда машина бәреп китә язган көннән соң, аның күңеле тирә-юнь тормыштагы һәрбер шуга, һәр үзгәрешкә сизгеррәк була башлады. Менә бүген дә нидер сизенеп чыкты бит ул. Кемгәдер ярдәм кирәктер. Кемдер бәләгә таргандыр кебек. Йосыф күрше балалар бакчасы янына барып килде. Куе чаганнар ышыгына куелган эскәмиядә утырып торды. Тагын торып китте. Шуны түгел белә иде. Ничек тә эзләп табарга тиеш ул бәләгә тарган бу җан иясен. Улактырылган мәчеме, рәнҗетелгән күчекме, яисә кош баласымы, яисә берәр үксез бәндә кисәгеме, кем генә булса да, ул бүген Йосыфның язмышына кагылмый үтмәячәк. Йосыф ул җансыз гәүдәне якындагы куаклык арасыннан табып алды. Шәрә бот чатларын як-якка айырып ятучы бу хатын-кыз гәүдәсен күргәч, аның болай да шак-шак эленеп торган җаны тәмам өзелеп төшә язды. Каядыр торып йөгермәкче, бу хәтәр җирдән качып китмәкче булды. Ләкин гәүдәнең дип бөтен җан ачысы белән ыңгырашып куюы аны шундук айнытып җибәрде. Шушы гөнаһлы дөньяга кабат кайтарды. Йосыф һаман хәрәкәтсез ятучы гәүдәгә якынрак килде. Өс киемнәре йыртылып пычранып беткән бу Худа бәндәсенең карарлык җире дә калмаган иде. Кан да бар. Бигрәк тә башындагы җәрәхәте. Гайрәтне шигырелек булып укмашып каткан. Шигә турысыннан кан саркып тора. Ул тасма булып агып төшкән дә кызның шәрә күкрәкләрен буй. Шул рәвешле аларны кеше күзеннән капламакчы, яшермәкче була. Әллә күтәреп, тырналы беткән тәнендәге авыртуларны җиңеләйтергә телиме? Шим кара чәчле, кыйгач кашлы, матур йөзле, кайсыдыр чит ят дөньядан төшкән бу кызга тиз генә барып тотынырга курыкты Йосыф. Үлгән булса, юктыр. Хәл булса да, үлмәгән әле ул. Әнә йөзендәге алсулык һаман да әле күзләрне камаштырып, җаннарны ымсындырып тора. Тик менә зәңгәргә буялган иреннәре генә бик сәер. Йосыф күбрәк әнә шул иреннәрдән шикләнде. Кыз тагын бер мәртәбә акылдап куйгач кына ул бөтен җан көчен җыеп, Ходай Тәгалә сынау итеп җибәрелгән канлы, хәлсез гәүдә өстенә барып капланды. Бакый тәрәзәдән күреп калган ахры. Йосыфның кемнедер күтәреп килүен күреп, ул подъезд ишегеннән атылып килеп чыкты. Шулай бер-берсенә ярдәм итешә, алар кызны түр караватка кертеп салдылар. Кыйналган, җәрәхәтләнгән гәүдәне чүпрәк-чапракка төреп тә куйдылар. Йосыф кызның пульсын тикшерде. Күкрәгенә колагын куйды. Сулышын тыңлады. Аннары тыңгына исән булуына шанып җиткәч кенә җәрәхәтләрен юарга бәйләргә кереште. Бакый су китерде. Төн кебек зәңгәр иреннәргә берничә су тамызды. Дымга сусаган иреннәр шундук терелеп киттеләр. Бер-берсеннән аерылып, су бик күп итеп су сорый башладылар. Бакый аларга кирәк кадәр су эчерде. Кызга хәл кергәндәй булды. Аның озын, матур кирфекләре сихри ритмда тибрәнеп алдылар да ачылып киттеләр. Аннары тагын йомылдылар. Тагын ачылдылар. Бу юлы инде йомылырга, ябылырга теләмәделәр. Бөтен хәл егәрлекләрен туплап, шул ачылган килеш калтыранып тора башладылар. Мин кайда? Йосыф үз өендә булуын да онытып, каушап төште. Тирә-ягына каранды. Нәрсә дисен инде ул? Шулай да нидер җавап бирергә кирәк. Әлеге җаваптан бу җәберләнгән кызның исәнлеге, гомере, хәтта бөтен язмышы торадыр кебек. Син әйбәт җирдә. Борчылма. Кайда? Бездә. Син кем? Василмы? Юк, син Васил түгел. Фәрештәме? Мин Йосыф. Фәрештә? Ярый, шулай булсын. Хәлләрең ничек соң? Хәлләрем әйбәт. Әйбәт булгач, терләсең, үлмисең әле. Мин
Әлі өлмәдімме ни? Юк, сен өлмәдің. Сен яшейсің әлі. Алдашма. Мин өлдім инде. Исән сен, исән. Исән кешегә фәрештә килә димени? Димәк килә. Син кем? Кыз башын сузып торган Бакыйны күреп алды. Бакый каушамады. Кызның алдына ук килеп басты. Ләкин ләммим, бер сүздән дәшмәде. Син дә фәрештәме? Фәрештә, кем булсын? Син күп сөйләшмә. Күзләреңне йом да йокларга тырыш. Хәзер без күршедәге Фәүзия апаны чакырабыз. Ул сине әйбәтләп карар, тәрбияләр, оякка бастырыр. Без тәмле чәй пешерербез. Шулай бит, Бакый? Бар йөгер Фәүзия әбиңә. Узак торма. Чакырып кына кер, бар. Бакый, фәрештә. Кызның үз 90 иде. Саташып үз алдына сөйләнеп ятучы яңа танышына Юсуф инде аптырамады. Һаман аның тирәсендә бөтерелде. Ләкин ул бу кадәр кыен хәлдә калган хатын-кыз белән ни эшләргә кирәген белми иде. Җылы су салынган табак белән ак сөлге күтәреп, түшәк янында таптанып тик торды. Менә кыз тынып калгандай булды. Күренеп тора, сулышы тигезләнде, йомылган кирфекләре дә калтыранмый иде. Кысылган иреннәре дә тулышып, матурайып киткән. Мине кыйнадылар. Баксаң, кыз үз аңында, үз телендә икән. Җәберләделәр. Төне буе җәфаладылар. Ул сулкылдап елый башлады. Мин бит тәнемне сатып көн күрдем. Бу юлы әшәке кешеләргә эләктем. Бер көтү ир мыскыл итте. Ник үлмәдем икән шунда? Ник исән калдым икән? Ник? Әллә үлдемме? Син бит Юсуф, фәрештә. Шулаймы? Юк. Беренчедән, Юсуф фәрештә түгел, пәйгамбәр. Икенчедән, син исән. Мин дә синең кебек үк кеше. Аңладыңмы? Юк. Син минем кебек түгел. Булды. Менә бераз хәл алырсың да, иңә кайтып китәрсең, озатып куярбыз. Өем юк минем. Ничек инде һәр кешенең торыр урыны ие була? Мин бит авыл кызы. Егетемә ияреп килдем. Васылга. Ул мине сатып җибәрде. Үзем кебек кызлар белән яшәдем. Яшәү түгел бу. Тормышы. Шул вакыт шаулап Фәүзия карчык белән Бакый килеп керделәр. Күрше әбисе исәнләшеп тә тормыйча түргә үтте. Аннары кыз өстендәге җәймәне ачып карады да, бераз тел шартлатып, баш чайкап торганнан соң, барыгыз, бар чыгыгыз. Үзем чакырып алырмын. Сезнең кирәгегез юк монда, барыгыз, дип куа башлады. Юсуф белән Бакый карышып азапламадылар. Берсен-берсе этә-төртә урамга чыктылар. Артларыннан күрше карчыгының ягымлы әһәңе ияргә тырышып карады. Исемең ничек соң, кызым? Шунда ук түшәк иясенең хәлсез тавышы тонык кына яңгырап китте. Рәмилә. Дүртенче бүлек. Рәмиләнең җәрәхәтләре җитди булып чыкты. Аңа хәтта күршедәге бер таныш табибны чакырырга туры килде. Ул нәрсә эшләсен? Киңәшләрен бирде дә чыгып китте. Хастаханәгә салырга кирәк дип авызыңны ачкан иде, Рәмилә кырт кисте. Үлсәм үләм, бармыйм диде. Фәүзия карчыкта барысын да үзем эш итеп бетерермен. Бер дә борчылма, кызым. Даруларыңны яз да үз юлыңда бул дип, врач хатынны көйли-шөйли чыгарып җибәрде. Дүртәүләп утырып калдылар. 4 бөртек җан. 4 ятим. 4 үги. 4 санында өмет барын. Ул бит 4 тарафны, тормыш нигезенең 4 почмагын белдерә. Калганы сагышлы. Ничек тә яшәрбез әле.
bu sözlerini Yusuf әйтте. Ышанып, хәтта инанып әйтте. Калганнар дәррәү аңа таба борылып карадылар. Һәрберсенең күз карашында сорау. Һәркемнең үз соравы. Мине улың кебек, энең кебек күрерсеңме? Ә минем язмышыма кем булып керәсең? Туганым яисә ирем, сөяркән булыпмы? Әллә фәрештә булыпмы? Син бу адәм балаларын үзең белеп, аңлап якынайтасыңмы? Я, булдымы? Яшь түгеп тормыйбыз, барысы да җайланыр әле, Ходай кушса. Бу юлы Йосыф үзенең сүзенә Ходайны өстәп куйды. Илаһи ихтиярдан күп нәрсәдән туйганын белеп кыстырды ул аны. Шуның белән тынычланып калгандай булды. Аңа карап, башкалар да тынычландылар. Беренче төндә үк Рамиләгә кызу капты. Кызышып кына калмыйча, ул ыңгырашып, иңрәп, бәргәләнә башлады. Аңын югалтты, хуштан язды. Иң алдан Йосыф үзе уянды. Уянды да хәленең мөшкел икәнен аңлавы белән күршедәге Фәүзия карчыкка йөгерде. Ул кабат килеп кергәндә, бөтен өй ниндидер илаһи бер яктылыкка, нурга, дөресрәге сихри күренешкә тулган иде. Ул күренеш шуннан гыйбарәт. Бакый түр карават янында басып тора. Үзенең күзләре йомык. Иң гаҗәбе шул, малайның артында ук нур көлтәсе тибрәнеп тора. Әллә уфукта беленеп килүче таңның ерак чагылышы, әллә чынлап та сихри канатлары малар. Ипләп кенә барып, йоклап басып торган Бакыйны ике яктан җитәкләп үз түшәгенә таба алып киттеләр. Яткырдылар, өстенә юрганын яптылар. Шуннан соң гына кабат Рәмилә түшәгенә килеп чүгәләделәр. Менә хикмәт. Аның инде кызуы басылган, йөрәгендәге ялкынсыну юкка чыккан, берни булмаганда изрәп йоклап ята. Шулай яшәп киттеләр. Йорттагылар өчен бик сәер тоелгандыр бу гаилә. Сәер булса да, чын гаилә иде бу. Йосыф, аның башлыгы, ни дисәң дә, ир-заты, Рамилә турып йөри башлау белән үй мәшәкатьләрен үз өстенә алды. Бакый да хәзер ачы таң белән тормый. Аңа яңа карават әмәлләделәр, чөнки аның урынында Йосыф йоклый башлады. Йосыф урынында Рамилә. Ул кайчакта Фәүзия карчыкта куна кала. Әмма барбер төп йортына Йосыф бүлмәсенә кайтып яши. Рамилә аны көлеп фәрештәм дип йөртә. Ягымлы итеп яратып әйтә. Әмма Йосыф моңа әллә ни игътибар итми. Дөресрәге, игътибар итмәгән булып кылана. Чынында ул бу кызыйны үз күңеленә якын җибәрергә курка. Үзенә ышанмыймы? Әллә Рәмиләдән шикләнәме? Төгәл генә әйтә дә алмый. Ни дисәң дә, Рәмиләнең үткәне мактанырлык түгел бит. Ансы үзе дә оҗмактан чыкмаган. Нәрсә булыр алар белән? Бергә булсалар яисә бергә булмасалар нәрсә булыр? Бергә барбер ышанычлырак, өметлерәк, игелеклерәк кебек бу тормыш. Яшәү фәлсәфәсенә иң элек Рәмилә төшенде ахыры. Иң элек ул тартылды Йосыфка. Бер таңда Бакый үз юлы белән чыгып киткәч, Йосыф янына килде дә ятты. Йосыф аның йомшак, кайнарланып, кызышып торган күкрәкләрен тоеп уянды. Бу омсындыргыч, хәтта исерткеч якынлыктан исен аклын җуя барган бер ир заты бер генә сүз әйтә алды. Рәмилә. Йосыф. Фәрештәм минем. Кил миңа. Мин сине бүген бәхетле итәм. Рәмилә. Йосыф гүя бүтән сүз белми иде. Шулай да аның зихенендә әле генә бик аңлашылы бетми торган, әмма үтә дә таныш бер тойгы барлыкка килде. Иң элек күңел белән яратырга кирәк, җан белән, йөрәк белән, аннары гына тән белән. Бу дөрес түгел. Түгел. Тик ләззәтле җанны үгитә, аны рәнҗетә. Рәмилә, кирәкми. Бар, үз урыныңа ят. Ярарсың. Бергә җылырак булыр дигән идем. Ишедем мин, Йосыф.
Birden bir künni külüşüp oturgan şakta Baqi aytip koymasınmı? Nega siz uylanışmıysiz? Baştarak bu soravni anlamadılar. Anışkanda soň idi indi. Baqi turib ketgan, Fawziya qarchiq it bilan mashiga rizq solib yuri. Şolay da Ramila Baqining soravına javob beruvni kerak topdi. Farishtalar uylanmay bit. Yusuf Ramilaning mahabbatli ko'zlarini tutirib qaradi da yilmayib qo'ydi. Xo'plab da qarshi kelib de so'z aytmadi. Shunda butunisi unutildi. Har kim o'z ishine kirishdi. Ularning tiynoqgina turmushlarida har kimning o'z ishi bor edi. Baqi o'zining uramdagi marshrути bo'yicha ketdi. Yusuf yaqindagi kibitga yo'naldi. So'nggi vaqtda u anda yuk tashuvchi bo'lib xizmat etdi. Oqsha olmay, oziq-tuliq aybirlar haqini ashli. Ramila topilgan har rizqning qadrin ta'min bila. Pishirmagan aybirsi yo'q. Hatto ko'pni ko'rgan, ko'pni yashagan Fawziya qarshiqda osh-suv deganda onun yonina kengashga kira. Baqining sayr amma o'tada tabiiy so'rovi Yusufga ting'iliq bermadi. Abid malay sezingan. Yusuf ko'nglindagi o'zgarishni sezingan. Ayyi, ul Ramilaga boshqa ko'zlar bilan qarый hozir. Farishta ko'zlari bilan tugul, g'oshiq ko'zlari bilan. Qizning qurchaqniqqa kibik suluv yuzi, biti, yeysa quyib qo'ygan zifa buyig'ina tugul. Ko'ngli asir etdi. Tik bu ko'ngilga ul o'zi borarga tiyish. Birinchi jon harakatin ko'ngil aman o'zi yasarga tiyish. Yusuf Ramilaning o'tgandagi turmushi haqida o'ylanmasga tirishdi. Ul hatto tigi Ramilaning yonina kelib yotgandagi tong haqidagi xotiralarni da gil shitga qo'yib tura. O'ylasasan, o'ylasa ne bo'la? O'tgan bitgan jilga o'shqan, yolg'ishqan bit ul. Har odam bolasi kibik yolg'ishqan. Yolg'ishmaganda avur sinov o'tgan. Bulay o'ylaw yaxshiroq. Bulay o'ylaw ko'ngilni tinchlandira, sabrlandira. Alla ul Yusufning o'zini sinov etib jiberilganmi? Alla bu qiz o'zi farishtami? Onun o'tganindagi turmushi o'ylab qana chiqarilganmi? Mondida sof ko'ngilli, ixlos jonli qiz o'z tanin sotib, shunlardan kasib yasab yashay olami? O'g'lay yashagancha o't yutib yashayul. Ko'ngilingga ko'ra kuning dilar bit. Yusufning turmushida da mana shunday sayr, ammo o'tada rahat g'am kirdi. Bu g'amning ismi Ramila edi. Nega uylanmaska? Ul bitali turmush arbasidan tushib qolmagan. Borsida o'z o'rnida, yuragida, oyoq-qo'llarida, boshida, boshqasida. Tik mina nedir bo'ldi aning bilan? Nedir bo'ldi? Alla shinlab da farishta sing'arina o'rildimi? Farishtalar uchun muhabbat hissiyot bit. Dursiragi ular bu dunyoni barliq adamiy zotni bir yo'li yaratalar. Tigiz yaratalar. Ular uchun suygan yor yo'q. Suygan yor gunoh degan so'z. Olay desang, kimnidir butun dunyodan ustun ko'rib yaratuv gunoh tugilmini? Yusuf o'z uylarida yolg'ishib bitdi. Birgina o'y, ayrim oshiq bo'lib, uning zihnini sotashirga yirik bermay turaydi. Alla ul shinlabda yarata boshladimi? G'oshiq bo'ldimi? Yusuf yenglik kishi bit. Ulda yaratala. Ulda yaratırga tiyish. Yo'qla. Muhabbat zaruriy tugil. Muhabbat ul bo'lak. Yusuf ko'nglindagi yangi hisse balki aning bütün ko'rgan kechirganlar uning uchun bo'lakdir. Bugungi bitta arug'ini ishlatdi. Oqshasi daybat tushdi. Yusuf bütün topqanini oziq-tuliq sotib oldi da uyini oshiqdi. Uning tezroq qaytasi, Ramilani suyindirasi qizning motor, muhabbatli ko'zlarini muldirama to'tirib qaraysi keldi. Ertangi suylashuv esine tushib, ul tag'in bir martaba ko'nglini birkitib qo'ydi. Nechikda anglashirga kerak Ramila bilan. Bugun o'q. Ramila uyda yo'q edi. Kuni bo'yi bo'lmagan. Boqida Fawziya bida bir nida ayta olmaylar. Boqig'ini ulug'lar shag'am bilan yig'oltmisha topib bo'lmaydi deb suylanib qo'ydi.
Yusuf bu сүзләрне бик үк аңлап та бетерә алмады. Аңларга сорашырга вакыты да юк иде. Ул анда бәрелде, монда сугылды, әмма бу очракта ни эшләргә кирәклеген белми изаланды. Рамилә хакында начар уйларга теләмәсә дә, Йосыфның күңелендә давыл купкан иде инде. Бәләгә тарганмы? Нишләткәннәр? Каян эзләргә? Ләкин эзләп торырга туры килмәде. Рамилә авызын йырып үзе кайтып керде. Бик күңелчән иде ул. Әллә бераз эчкәндә инде? Исерек бит бу. Шәрә аяк ботларын ялтыратып, гөрселдәп караватка килеп утырмасынмы? Йомры матур күкрәкләре ачык изүеннән тулышып төшеп китә язды хәтта. Я, көтмәдегезме? Рамилә: Ни булды сиңа, син каян булай? Минме? Мин тормыштан? Нинди тормыштан? Сиңа нигә ул? Син бит тормышның нәрсә икәнен белмисең, белергә дә теләмисең. Син бит фәрештә. Кеше кайгысы ят сиңа, ят, белдеңме? Рамилә, ни сөйлисең син? Нәрсә? Дуга гына укып утырыр дип уйладыгызмы? Ярый, шулай да булсын ди. Менә бу тормышмы? Юк, бусы да тормыш түгел. Минем үләсем килә. Әллә кайчан үләргә иде миңа. Нигә коткардың син мине? Нигә, Йосыф? Рамилә өстәлгә капланып еларга тотынды. Йосыф бераз сәерсенеп карап торды да, кызның янына килеп тынычландыра, юата башлады. Башыннан, чәчләреннән сыйпады, яшьләрен сөртте, аркасыннан кагып куйды. Барысы да җайланыр, Рамилә. Я, тынычлан инде. Елама. Күз яше белән яшь гомер агып чыга диләр бит. Елама. Әйдә, ят. Бераз ял итеп ал. Аннары сөйләшербез, яме? Бакый да өзгәләнеп торды. Чәй ясап китерде. Түшәк әзерләде. Ахырдан Рамиләнең колагына иелеп нидер пышылдады. Аның нәрсә әйткәнен Йосыф ишетмәде. Әмма әйбәт сүз булгандыр ул. Әнә бит. Рамилә шунда ук тынычланып калды. Ниндидер сихри бер ихтиярга буйсынган кеше кебек дәшми-нитми генә башын калкытты. Тирә-ягына каранды, торып шишенә башлады. Шул ятудан таңга кадәр уянмады Рамилә. Икенче көндә бөтенләй башка кеше булып торды ул. Йөзендә моңсулык ягылды. Күзләренә сагыш кирип тулды. Елмаймас, көлмәс булды. Хәтта сөйләшмәс булды. Йосыф үзе дә үзгәрде ахыры. Юк, бу ике җанның бер-берсеннән читләшүе түгел. Киресенчә, алар бер-берсенә тагын да ныграк якынайганнар иде. Соңгы гам, борчу, хәтта шум аларның булай да зәгыйф, арыган күзләрен тагын да ныграк аптыраткан һәм талчыктырган иде. Шул гына бу үзгәрешне Бакый да сизде. Ул өлкән дусларына игътибарлырак, итәгатьлерәк булырга тырышты. Күбрәк Рамилә янында бөтерелде. Читтән күзәтеп торган кеше аларны ана белән бала дип уйлар иде. Чын күңелдән куаныр иде. Тагын шунсы да мәгълүм булсын. Берсе ана назына, икенчесе гаилә җылысына сусаган ике җан бөртеге янына өченче берәү үзен кая куярга белмичә җафалана. Бу әллә каян сизелеп тора. Өй җыештырып йөргәндә дә, табын әзерләгәндә дә, ул теге ике җанга кысылмый. Алардан читтә йөри. Дөресрәге, бөтенләй китеп тә бетми. Бик үк якында килми. Рамиләдән бигрәк аны Бакый аптыратты. Шушы нәни генә адәм заты үзе дә ятим, үги, бәхетсез бала кисәге дигәнче Рамиләне үзгәртте дә куйды. Тормышка, яшәүгә кайтарды. Һәр иртәдә кирип, хәлләрен белеп чыга торган Фәүзия карчыкта Йосыфның колагына: "Нәрсә булган бу балага? Бигрәк мәхәббәтле күренә бүген" дип серле генә пышылдап чыгып китте. Бишенче бүлек. Бакыйның акылы үз яшенә караганда өлкәнрәк булып чыкты.
Bir kичне ул Йосыф белән Рәмиләгә тантаналы рәвештә: "Бүген мин Фәүзия бидә кунам. Ул миңа Рәхимҗан бабайның орденнарын күрсәтәчәк", дип белдерде. Йосыф белән Рәмилә җәһәт кенә бер-берсенә карашып алдылар. Әлбәттә, алар бик яхшы аңлыйлар иде. Бакый атасы белән анасы урынына йөргән бу ике кешене аулакта калдырырга тели. Тели икән, ярый, шулай булсын. Йосыф та, Рәмилә дә сүзсез генә риза булдылар. Әмма кавышырга да, бәхетле булырга да ашыкмадылар. Икесе ике караватта сөйләшеп тик яттылар. Ниндидер серле, хәтта бер сәйер сөйләшү иде бу. Йосыф, син Ходай Тәгаләгә ышанасыңмы? Белмим. Бер-ике дуга белән белүен, алар мине тынычландыралар. Ә мин ышанам, элек ышанмый идем. Кешенең кадере булмаган җирдә Алла булмый дип уйлый идем. Синең белән очрашканнан соң ышанам, синдә Худайның катнашы бар. Худайның илчесе, фәрештәсе кебек син. Түгел шул. Ничә мәртәбә әйтергә була? Мин фәрештә түгел, мин кеше. Берничә ай элек күрсәң иде син мине. Юк, син күк фәрештәсе түгел. Син кешеләр арасында яши торган фәрештә. Синең кебекләр юк хәзер. Бераз дәшми торганнан соң Рәмилә сорап куйды. Бер ай элек син нинди идең? Кем идең? Шундый ук кеше идем ансы. Урамда шешә җыеп көн күрә идем. Бомыжлардан берни белән дә аерылмый идем. Ни сөйлисең син, Йосыф? Юри шаяртасыңмы? Шаяртасы гына калды инде. Бер көнне урам уртасында машина бәреп китә язды. Шул минутта әллә нәрсә булды миңа. Урамны ташладым, ишүемне ташладым. Дөнья бөтенләй башка төсләрдә күренә башлады. Кешеләр үзгәрде, Бакыйны таптым, менә сине таптым. Шулай булгач, Ходай Тәгалә бар бит инде. Белмим, бардыр да. Нәкъ шул көнне мин аны бераз тыеп калдым бугай. Күпмедер тын яттылар. Бераздан Рәмилә тагын тыйнак кына дәште. Йосыф, нәрсә? Теге көн өчен ачуланма, яме? Мин бит сиңа уч итеп чыгып киттем. Тиле димәйендә, күпме яшәп бер мәртәбә дә якын килмәдең бит. Мин кеше түгел диярсең. Шуңа үртәлдем. Хәтта гәрләндем. Хәзер аңлыйм инде. Син хаклы булгансың, дөрес эшләгәнсең. Кайчан ничек дөрес булганын кем генә белә инде. Бит мин ул көнне начар эшләр эшләмәдем. Беркем белән дә булмадым. Кирәкми, Рәмилә. Юк, кирәк, Йосыф, кирәк. Син моны белергә тиеш. Синең белән янәшә яшәгәндә, мин беркемгә дә тәнемне һәм намусымны сатмаячакмын. Шуны бел. Мин моны беләм. Әйдә бу турында сөйләшмибез. Булай да аңлашыла бит. Тагын бер нәрсә сорыйм әле, Йосыф. Сора. Бакый сиңа кем ул? Малаеңмы? Синең гаиләң, хатының бар идеме? Фәүзия карчык берни дә әйтми. Үзеннән сорады. Юк. Минем гаиләм юк. Бакыйны урамнан алып кирдем. Ләкин ул минем энем кебек, малаем кебек. Теге машина бәрә язган көннән соң үзең алдыңмы? Әйе. Ул көн чынлап та сәер көн булган икән. Мин үзем дә шул көнгә рәхмәт әйтергә тиештер әле. Бакый әйбәт малай ул. Тик ул чын тормышта яшәргә күнекмәгән. Өйрәнеп кенә килә. Барбер серле ул. Сер бар, килешәм. Тик ул сер аның тормышында түгел, рухында, эчке асылында. Кемдә генә юк икән соң ул серләр. Рәмиләнең уфтануына әллә ни игътибар итмичә, Йосыф Бакый хакында сүзен дәвам итте. Документлары да булса, ансын юнәтергә туры киләчәк. Мәктәпкә әзерлисе бар. Моңа минем генә көчем җитмәячәк. Проблема шунда. Аннары кайчан да булса ул мине ташлап китәчәк. Нигә? Тагын урамга китәчәк. Кайчан, нигә? Сизәм мин моны беләм. Әмма ачык кына берни дә әйтә алмыйм. Сизәсеңме? Әйтәм бит, изге заттыр син. Көлмә инде, Рәмилә, бу бик җитди әйбер. Бакыйның урамга чыгып китүе.
Үзем карашырмын. Мине якын итә бит ул. Ансы шулай. Ансы өчен рәхмәт. Тик син авылга кайтып китәрсең бит. Кем әйтә аны? Әниең анда ялгызлыгына нишләр? Югалткандыр да инде. Сине югалтмаганнармы? Син хаклы, Рамилә. Биреләм. Юк, Йосыф. Кайтмыйм әле мин авылга. Әнием янына бәхетле булып кайтасым килә. Яраткан кешем белән бергә. Васил беләнме? Син каян беләсең аны? Бәләгә эләккән көнне ычкындырдың бу исемне. Мин аны синең егетең дип уйладым. Юк. Васил минем өчен үлде инде. Бер көнне урамда очраттым үзен. Күңелемнең сыңар кылы да кузгалмады. Бәгырем тәмам каткан икән аңа. Шуны аңладым. Ул? Улмы? Киләм әле дигән була. Үземнекен итәм ди. Тиз генә котыла алмассың миннән ди. Бурычың калды, түләргә туры киләчәк дип тә янады. Нинди бурыч ул? Сөйлисе дә килмәй инде. Сөйлә, Рамилә, сөйлә. Эшеңдә берни дә калмасын. Бурыч дип төрмәдән алып калды ул мине. Ашка койрык чәнчеп йөргәндә бер кибеттән балык консервысы чәлгән идем. Акча өчен кеше астына ятасы килмәгән иде. Барбыр яттым. Шул Васил яткызды. Үзенә кирәк кешеләрдән күпме издерде ул минем тәнне. Бер генә түгел, 1000 мәртәбә арттырып түләдем инде мин аңа бурычымны. Елларга җитешеп сөйләгән Рамиләгә нәрсә әйтергә дә, аны ничек юатырга да белмәде Йосыф. Булай икәнен белсә, сорашмас та, сөйләшмәс тә иде. Соң инде. Бераз сөйләшми яттылар. Йосыф, синең үләсең килгәне бармы? Юктыр, пожалуй. Минем бар, күп мәртәбәләр. Рамилә, әйдә бу турыда сөйләшмибез. Ярый. Тынлык. Уйларга гына чыдар хәл юк. Йосыф, үлеп сөйгәнең бармы синең? Юктыр. Бөтенләй сөйгәнең юкмыни? Бар әлбәттә. Син бит үлеп дидең. Минем бар. Мәхәббәт үлемгә караганда әйбәтрәк, шулаймы? Йосыф дәшмәде. Дөрестән дә, ул бу сорауга төгәл генә җавап бирә алмый иде. Аның әле чын-чынлап сөеп тә, үлеп тә караганы юк. Шулай сөйләшеп, икесе ике түшәктә таң аттырдылар. Ах, ничек кирәк иде аларга бу төн, бу таң. Бигрәк тә Йосыфка кирәк иде. Аннан да бигрәк Рамилә мохтаҗ иде аңа. Бакый кергәндә алар һаман шулай гәпләшеп яталар иде. Малай аларга игътибар итеп тормады. Тиз-тиз генә киенде дә, арка капчыгын кулына бөтереп тотып, ишеккә таба китте. Бакый! Ниндидер мөһим хәбәр белдерергә теләгәндәй, Йосыфның тавышы көр һәм ышанычлы чыга иде. Бакый! Без Рамилә апаң белән өйләнешәбез. Шулаймы? Рамилә апа? Белмим. Йосыфның сүзе Рамилә өчен дә көтелмәгән иде. Шулай да ул үзен бик тиз кулга алып өлгерде. Йосыф абыең әйткәч, шулайдыр инде. Мин кайда яшәрмен соң? Бу уңайсыз сорауны ничек бирүен сизми дә калды Бакый. Синме? Син безнең белән яшәрсең. Без бит хәзер гаилә кебек, шулаймы, Рамилә? Бер кая да җибәрмибез, кая ул? Синсез без нишләрбез? Мин тагын да тәртиплерәк булырмын, яме, Рамилә апа? Булмый гына кара. Рамилә торып, Бакыйны кочаклап угалды. Малай озак назланырга теләмәде. Моңа күнекмәгәндә иде ул. Тиз-тиз генә киенеп, урамга чыгып китте. Йосыф җәһәт кенә турып, Рамилә үз янына әзерләп өлгергән җылы урынга кереп чумды. Рамилә. Йосыф. Үлеп яратам бугай мин сине. Мин дә.